Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Атнасына 7 көн һәм тәүлегенә 24 сәгать эшләргә тиешләр. Чаллы мэры юлларны төзекләндерү белән шөгыльләнүче оешмалар эшеннән канәгать түгел. Чәчәк урынына бәрәңге үстерәләр. Зәбисәсендә үзенчәлекле бакча бар. Күркәм гадәт дәвам итә. Шәһәрдәшләр Мәскәүдә Сабан туен оештыруда катнашты. Атнага 7 көн тәүлегенә 24 сәгать эшләргә кирәк. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев юлларны ремонтлаучы предприятиеләрне тәнкыйтьләде. Эш графигы дөрес түгел. Шимбе аларның кыска эш көне, якшәмбе ял итәләр. Шуңа күрә реконструкцияны вакытында төгәлли алмаячаклар дип ассызыклады шәһәр башлыгы. Хәзер Чаллыда бер юлы берничә җирдә ремонт бара. Түбән Камадан Чаллыга керү юлында, Ярчаллы проспектында, Мәләкәс күперендә, Иске Сарман урамында. Эш вакытында юллары ябыла, шундыктан зур бөкеләр барлыкка килә. Мэр юлчыларга шәһәр халкын хөрмәт итү йөзеннән ял көннәрсез эшләргә тәкъдим итте. Все трудности, которые там Камдорстрой рассказывает, это трудности Камдорстроя. Мы готовы терпеть, и люди работают. Но мы не готовы терпеть, если мы едем, находимся в пробках, и дорожная организация не работает. Тогда это вызывает абсолютно справедливое внутреннее возмущение. Я думаю, что мы на этой неделе должны разобраться. Сначала по-хорошему, а потом, может быть, не очень по-хорошему. Чәчәк түтәлләре урынына бәрәңге зәбисәсенә 18-нче комплекста әнә шундый уңыш үсә. Бирдә эшләүчеләр сүзләренә караганда, мондый хәл инде беренче ел гына түгел. Әлеге идея ничек барлыкка килгән һәм күршеләр моңа ничек карый, сорауларга җавап киләсе сюжетыбызда. Зәбисәсендә 18-01 йорты каршында чәчәк урынына бәрәңге үсә. Аны шушы йортта яшәүче гаилә утырткан. Бу эш белән инде берничә ел шөгыльләнәләр икән. Гаилә башлыгы сүзләренә караганда, бәрәңге беркемгә дә комача уламый. Элек бирдә печән үлән үсте, ә югары катларда яшәүчеләр чүп-чар һәм тәмәке төпчекләрен тәрәзәләреннән ташлый иде дип сөйләде ул безгә. Я здесь каждый год убирал сначала. Сам косил траву, а потом я решил, земля пропадает. Взял вот картошку. Я всем говорил, всем мергос. Күршеләр арасында йорт каршында бәрәңге үстерүгә карата фикерләр төрле. Яшелчәләр, җимешләр алар үскән бакчада үсергә тиеш бит инде, подъезд алдында түгел. Подъезд алдында чәчкә үсергә тиеш матур була. Газонда бит инде бәрәңге үстермиләр. Бәрәңгегә дә бик әйбәт атнашыш бар санада. Безгә мишайт итмәй бит утыртсыннар. Шәһәрдәш әйтүенчә, йорт каршында утырткан бәрәңгедән ул көзен 2 капчык тирәсе уңыш җыеп ала. Бердән мәйданчык чиста тора ди ул, икенчедән гаилә бюджетына экономия. Иң мөһиме мондый уңыш сәламәтлеккә зыянлы булмасын. Нигенә дисәң дә, бәрәңге машиналар белән тулы шәһәр эчендә үсә. Лейсан Ханова, Чулпан Шафикова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. 7 июльдә Татарстан Дәүләт Советына кандидатлар һәм кандидатлар исемлекләре тәкъдим итү төгәлләнде. Территориаль сайлау комиссияләре мәгълүматы буенча, Чаллы шәһәреннән барлыгы 41 кандидат тәкъдим ителгән. Аларның 28-е сәяси партияләрдән, 13-е үз-үзен тәкъдим итүчеләр. Шәһәрдә 3 территориаль сайлау комиссиясе эшли, сайлаучылар саны 400 меңнән артык. Иң күп сайлаучылар Үзәк районда. Безнең Чаллыдан була 7 депутат. Нидән одномандатный избирательный округлар буенча инде бездә 7 округ. 2 округ Комсомольский районда, 2 округ Автозаводский районда, 3 округ безнең менә Центральный районда. Тәкъдим ителгән кандидатлар сайлау комиссиясенә теркәлү узачак. Үз-үзен тәкъдим итүчеләргә теркәлү өчен сайлаучылардан 2000-гә якын имза җыярга кирәк. Шәһәрдә яшь белгечләр саны арта, югары уку йортлары студентларына дипломнар тапшыру вакыты җитте. Ярчаллы дәүләт педагогия университеты студентларының бу тантанасында безнең хәбәрчеләрдә булды. Педагогия университетында дипломнар бирү һәр вакыт зур гаилә бәйрәме кебек үтә. Яшь белгечләр, педагоглар дулкынланалар. Алар барысы да остазларына зур рәхмәтле. Мин бик бәхетле бүгенге көн килеп җитү белән мин бу көнне бик каты көттем. Һәм мин үзебезнең институтыбызны бик яратам. Зур рәхмәт әйтәсем килә шушы уку йортына безгә белем биргән өчен, укытучыларыма зур рәхмәт әйтәсем килә. Безне бик көчле укытучылар укытты. Мин аларга барысына да бик рәхмәтлемен. Алар чыннан да бик көчле укытучылар иде. Алар безнең өчен үрнәк. Быел Ярчаллы педагогия университетының 6 факультетыннан 664 яшь белгеч чыга. Алар укытучы дигән югары исем алалар. Университет һәм индустриаль педагогия колледжын тәмамлаучыларның 112-се кызыл дипломга ия. Очень хороший актив мы выпускаем
из вуза, немножко вот есть определенное сожаление. И в то же время надежда на то, что первый курс, который к нам поступит, они будут не хуже, а может даже и лучше, креативнее, интереснее. Поэтому это жизнь, это всегда движение, и я думаю, что это прекрасно. Яш белгечләрнең күпчелеге педагоглар булып эшләргә җыена. Аларны балалар бакчалары һәм мәктәпләрдә көтәләр. Римма Султанова, Константин Величко, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. 6 июль көне Мәскәүнең Коломенская паркында Сабан туе узды. Безнең шәһәр һәр елдагыча аны оештыруга зур өлеш кертте. Шауллар башкала халкына тулы Сабан туй программасы күрсәттеләр. Бу туган авылы мәйданчыгы, аулак өй тамашасы, халык уеннары, спорт ярышлары, концерт, татар халык ашлары. Оештыручылар әйтүенчә, башкала халкы бәйрәмнән бик канәгать калган. Дайылган баш рәтен белә икән. Айда гүзәл фәрхайрул. Онсыңмы? Кортлар эшләделәр, юка балы бу. Бу чаллылар оештырган туган авылы мәйданчыгы, ул умартасы, тегермәне барысы белән чын татар йортын күрсәтә. Чөнки татар халкының алар килгән бу площадкада бөтен йолаларын күрергә була. Балыктан алып, гәзәләрдән алып, тавыклардан алып, көрәшчеләр белән тәмамлана. КАМАЗ машиналары бөтенесен ул безнең Татарстанның гезен күрсәтә торган бу элементлар шалларына шөгрәм бишатынабыз. Шул Гамбарская шалларның коллективларга изәрдәге шәкертләр безнең Мәскәүләргә, Мәскәүнең халкына бирелгән сәгатьләр Шаллы артистлары башкала халкына 5 сәгатьлек бәйрәм концерты күрсәттеләр. Сабантуй уеннары, спорт ярышлары, җыр бию барысы да югары дәрәҗәдә оештырылган иде. Бәйрәмебезне тәбрикләйм. Һәр елны шаллылар җыелып бу бәйрәмгә киләләр, оештыралар. Халыкны күрәбез. Оештыручылар әйтүенчә, Коломенская паркындагы Сабан туен ким дигәндә 300 мең кеше караган. Бию мәйданыннан халык көне буе өзелмәгән. Римма Султанова, Яңалыклар. Су, кояш, төрле үләннәр көче. Мишалда борынгы бәйрәм Иван Купала көнен билгеләп үттеләр. Ул гадәттәгечә Мәләкәс елгасы яр буенда узды. Бәйрәмнең тамырлары көнчыгышы славяннарга барып тоташа, ул көн озынлыгы табигатьнең иң матур чагына мәдхия буларак үткәрелә. Әлеге бәйрәмгә хас гадәтләр, ырым һәм юраулар озак еллар дәвамында буыннан буынга тапшырылып килә. Аларның берсе үләннәр белән бәйле. Бу көнне җыелган шифалы үсемлекләр аеруча файдалы санала. Ул көнне урып кигән тақиялар да кешегә сәламәтлек тели дип исәпләнә. Өстәвенә алар юрау эшендә файдаланыла. Әйтик, тақияны суга салгач, ул еракка агып китә икән, димәк, туташ шушы елны кияүгә чыгачак диләр. Ничек кенә булмаса, шәһәрдәшләре бәйрәмне ел саен көтеп ала. Бу көнне төрле милләт вәкилләре бергәләшеп күңел ача. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз диде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә уңышлы эш көннәре теләп, сау булашам, исән-мин булыгыз. Аттестационный пункт «Надежность» проводит аттестацию сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС, а также все виды контроля сварки и металлов. Телефон 70 76 20.